إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен халыкларны юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән, көче кодрәте белән тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларын биреп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә һәр вакытта әйтелә торган Әлхәмдүлилләһ, Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин дип әйтә торган салават, хәмедләребез, сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә чын күңелләребездән әйткән салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ла туҗзауна илля ма кунтум тагмалун." Сезгә кыямәт көнендә ди һичбер нинди җәза бирелмәс, иллә мәгәр дөньялыкта кылган гамәлләрегезгә күрә генә бирелер, ди. Дөньялыкта нинди гамәл кылсак, шул гамәлгә карап Аллаһ Тәгалә безгә җәза бирә. Җәза дигән җәмәгать безнең татар халкында җәза дигән сүз ул авырттырып, безгә ошамый торган берәр нәрсә башыбызга төшсә, менә җәзалый дибез. Ләкин җәза ул җәмәгать ике төрле. Берсе яхшы җәза, икенчесе начар җәза. Җәза Җәзакаллаһу хайран диябез мәсәлән. Хәерле җәза бирсен. Җәза, ягъни Аллаһ Тәгаләнең бирә торган бүләге. Ягъни безнең кылган гамәлләребезгә карата түләнә торган әйбер. Хәерле җәза бар, начар җәза бар. Начар җәза ул җәһәннәм газабы, аңа хәтле кабер газабы, үлер алдыннан газапланулар, газап фәрештәләренең сугулары, болар җәза, ләкин начар җәза. Рәхмәт фәрештәләренең килеп җаныңны йомшаклык белән алулары, кабердә яткан вакытыңда җәннәттәге урыныңны күрү, җәннәт бакчаларының бер бакчасына әйләнүе, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенең астына керүең, күләгәсе астына керүең һәм җәннәтле булуың хәерле җәза. Аллаһ Тәгалә әйтә, гамәл кылыгыз ди. Гамәл ике төрле. Ва анна са'якум лашатта. Сезнең ди тырышуларыгыз ди, дөньялыкта вакытта омтылып яшәүләрегез төрле-төрле. Кайсыларыгыз ди җәннәткә омтыла, кайберләрегез җәһәннәмгә. Кайберләрегез ди Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән әҗерләргә омтыла, тырыша. Ә кайберләрегез дөньяга ди. Кыямәт көнендә җәмәгать менә шушы кылган гамәлләребезне китерәчәкләр. Кылган гамәлләребезне китерәчәкләр каршыбызга. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иннама туаффауна уҗуракум яумал кыяма". Кыямәт көнендә ди, сезнең ди дөньялыкта кылган әҗерләрегезне, савапларыгызны китереп сезгә тапшырачаклар ди. Нәрсә ул җәмәгать әҗер савап? Дөньялыкта вакытта бер кечкенә генә бер изге гамәл кылдың икән, менә шушыларга Аллаһ Тәгалә язып куя савап. Менә хәзергесе вакытта хәзергесе заманның телендә ул бонус дип әйтик. Яки баллар, менә телефоннарыбыз бар, Яки кибеткә кергәч, карточкалар бар бирә торган, шушы карточкаларга безгә баллар җибәрәләр. Бүләк формасында. Дөньялыкта вакытта кылган гамәлләреңнең әҗерен күрмәсәң дә, кыямәт көнендә шушы әҗерләрне, савапларны Аллаһ Тәгалә материальләштерә. Карыйлар карточкаңнан күпме балл җыелган. О, монда синең байтак. Магнитофон аласыңмы, башка әйбер аласыңмы? Ягъни балларыңа карап. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә шушы әҗер савапларга карап җәннәтнең төрле-төрле дәрәҗәләрен бирә. Менә шушы иң кирәкле ахирәтнең байлыгы дөньяда вакытта долларлар, евролар, Биргәндә дә санап алабыз, кадерле, бу җәмәгать шулай ук әҗер. Ләкин бу дөньяның әҗере. Барып каядыр барып эшләдең, сиңа акча бирәләр. Бу әҗер. Без аны саныйбыз. Зарплатамны арттырдылар дибез. Һәм шатланабыз җәмәгать тагын нәрсәгә? Тагын әле 13-ны алдым диябез. Тагы шатланасың. Дөньяның әҗере шуның хәтле кирәк. Бер нәрсә дә әйтеп булмый. Беркемгә дә кирәкми ул, кирәкле әйбер түгел дип әйтә алмыйбыз. Дөньяның әҗере шундый кирәк, шатландыра торган әйбер. Тагын премияләр язсалар, сиңа премияләр бирсәләр, яхшы эшләгәнең өчен. Тагын да әйбәт, тагын шатланасың. Ә менә җәмәгать ахирәт көнендә безнең кылган гамәлләребезнең әҗерләрен китерә башласалар, һәм менә шушы әҗерләр белән ул кыямәт көнендә адәм баласы шатланса, аның өчен бүтән бернинди шатлык кирәкми. Бүтән бернинди шатлык юк. Әҗер җәмәгать ул аяк астында гына әҗер. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, бер кеше ди, җәннәттә ди, җәннәттә. Кешеләргә йөрергә комачаулый торган ди. Ниндидер бер агач үсә торган булган ботак, шушы ботакны ул ди кисеп алып ди, кешеләргә йөрергә җайлы булсын юл ясаган. Аны беркем дә янына утыртып дога да кылмаган, менә шушы гамәлең өчен э, сиңа Аллаһ Тәгалә әҗерләрен бирсен, савапларын бирсен дип әйтеп, аны беркем дә белмәгән. Ул тоткан да, балтасын, пычкысын алып килгән дә шушыны җәмәгать кисеп алып ыргыткан. Аллаһның ризалыгы өчен. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, шушы кешене күрдем ди. Без белмибез җәмәгать, нинди гамәл, кайсы гамәл кабул булганны. Әле шушы гамәлләрне сакларга да кирәк. Иң мөһиме аны саклау. Әле ул кыямәт көнендә җилгә очып китәргә мөмкин. Ул әлбәттә кәферләрнеке оча, мушрик булган сыннарга табынучы, төрле Аллаһка ширк кылучы кешеләрнеке оча. Мөртәт булган кешеләрнеке оча, монафикларныкы оча. Ансы сүз дә юк. Аларныкы монафиклар да, кәферләр дә, мөшрикләр дә, диннән китүче бөтенләй диннән язучы кешеләр дә, муртәтләр дә дөньяда вакытта яхшы гамәлләр кылалар, җәмәгать. Ләкин аларның бернинди дә гамәлләре кабул булмый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәлә нукыйму ләһум яумәл кыямәти вазна". Без аларның каршысына китереп үлчәүләрне куймыйбыз да дип әйтә. Үлчәмибез дә, куймыйбыз да. Юк аларның. Аларның кабул булмый. Дөньялыкта вакытта, әгәр алар яхшылык эшлиләр икән, благотворительностьлар белән әллә нинди җәмәгать мөселманнарга караганда да күбрәк изгелек эшләүче әллә нинди кешеләр дә бар. Олигархлар дип әйтәбез инде аларны, төрле бай кешеләр изгелекләр кылалар. Благотворительность белән шөгыльләнәләр. Дөньяда вакытта аларга кире әйләнеп кайта. Ахирәттә калмый. Фәлә нукыйму ләһум яумәл кыямәти вазна. Без ди аларга ди кыямәт көнендә мизанны куймыйбыз да ди. Монафиклар алар, кәферләр. Алар тышкы яктан гына мөселман булып йөриләр, ышанам дип. Кәферләр Аллага ышанмыйм, атеистлар, аларның да гамәлләре кабул булмый. Мөртәтләрнең дә кабул булмый һәм мушрикләрнең дә кабул булмый. Бернинди гамәл юк. Ләкин җәмәгать мөселманнарның да дөньялыкта вакытта ул мушрик тә түгел, монафик та түгел, ул мөртәт тә түгел. Ул мөселман намаз укый, ул ураза тота. Зәкят садакаларын бирә. Ул хаҗга да барган, ул мәчеткә дә йөри, ул Коръән дә укый. Садакалар да бирә. Ләкин җәмәгать гамәлләрен кабул булмаска мөмкин. Яки кабул булган да Аллаһ Тәгалә киредән бетерә. Бу җәмәгать гарәп телендә батил дип атала. Батил. Ягъни юкка чыккан. Ягъни яраксызга әйләнгән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Атигуллаһа ва атигур расула ва ла тубтилу әгъмалакум". Эй мөмин мөселманнар, Аллаһка итагать итегез, аның илчесенә итагать итегез, ягъни буйсыныгыз дигән сүз, итагать итегез. Ва ла тубтилу әгъмалакум. Һәм гамәлләрегезне юкка чыгармагыз ди. Ничек гамәл юкка чыгарып була? Шуларның беренчесе, әлбәттә, гамәлләрне төбен тамыры белән юкка чыгара торган әйбер ул ширк. Ширк шундый куркыныч әйбер. Бик куркыныч. Әле генә менә килгән вакытта бер машина күрдем. Машинаның бортында дага кадакланган. Дага. Ул кешенең сорасаң, бәхет китерә ди инде ул, җәмәгать. Ул бәхет китерә, машина йөргәндә бәла-казадан саклый, аварияләрдән саклый дип, дога кадаклаган инде. Ул кайбер өйләрнең ишек башында да тора. Кайбер өйләргә керәсең, кадаклаганнар. Ягъни бу Аллаһ Тәгаләдән өмет итми. Ул шушы тимердән атның тоягының астына кадаклап куя торган тимердән өмет итә. Җеннәрне дә кертми ди, злых духов отгоняет ди һәм башкалар. Ягъни приносит счастье диләр инде алар. Ягъни аларда бәхет символы дага, подкова. Бәхет символы. Бу ширк. Һәм бу кеше бәлки менә санап китергән шушы гамәлләрне кыла торгандыр, изге гамәлләрне. Аллаһ Тәгалә әйтә нәрсә ди? Ва лакад ухия иләйкә ва иләлләзина мин каблика ла ин әшракта ла яхбатанна амалук. Эй Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, без ди сиңа да, сиңа хәтле булган пәйгамбәрләргә дә әйттек ди, вахи кылып әйттек. Әгәр ширк кылсаң, ягъни Аллаһ Тәгаләне нәрсә беләндер тиңләсәң, чагыштырсаң, ла яхбатанна гамалук, синең гамәлең юкка чыгар дип әйтеп, ди, әллә кайчан әйттек ди, сиңа хәтле дә әйттек һәм сиңа да әйтәбез ди. Ширктән сакланырга. Мәсәлән, мөнәҗәт әйтәләр. Мөнәҗәт әйтәләр. Пәйгамбәребезгә салават, салаватны әйткәннән соң шушындый сүзләр әйтелде. Аллаһумма салли аля Мухаммад. Эй Мухаммад, татарча инде әйтәләр, безне Кәүсәр чишмәсе янына алып кил. Ягъни туп-туры мөрәҗәгать итәләр пәйгамбәребезгә. Безне Кәүсәр чишмәсе янына алып кил. Безгә шәфәгать кыл, ягъни безне якла. Туп-туры Аллаһ Тәгаләдән сорыйсы урынга пәйгамбәрнең үзенә. Үлгән бит инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Анарга мөрәҗәгать итү. Туп-туры пәйгамбәрнең үзенә мөрәҗәгать итү бу ширк. Чөнки син Аллаһыдан сорыйсы урынга анардан сорадың. Ул коткаручы кебек килеп чыга. Ә пәйгамбәребез коткаручы түгел. Җәмәгать ул шушындый яшерен әйбер. Шуңа күрә ширкне өйрәнергә кирәк. Нәрсә була ширк? Сүздә дә бар, гамәлдә дә бар. Аллаһ теләсә һәм син теләсәң дип әйтү мәсәлән ширк. Аллаһ теләсә һәм син теләсәң. Аллаһ белән тигез. Булды. Ә ничек дөрес була? Аллаһ теләсә, ә аннары, аннары дигән сүз аерып тора җәмәгать. Ә аннары син теләсәң дип әйтергә. Аллаһ теләсә һәм дигән сүз ярамый. Һәм дигән сүз ширккә китерә. Аллаһ һәм син. Тигез. Аллаһ, ә аннары син теләсәң, баштан Аллаһ тели, ә аннары син телисең. Бусы ширк түгел. Җәмәгать, урысча әйтмешли, бик тонкий. Гыйлем алырга, менә шушы нәзекләрне, менә шушы вакларны күрер өчен бик көчле прожектор кирәк, яктыртып, энәләрне табардай иттереп яктыртырга, гыйлем яктылыгы кирәк. Сөйләшкән вакытта. Сөйләшкән вакытларында җәмәгать кешеләр Әгәр дә берәр нәрсә ышанмасаң, кит кит инде, юкны сөйләмә инде дип әйтәсең мәсәлән. Ул әйтми валлаһи ди. Ул ипидер ди. Ипидер, кояштыр ди. Ягъни шундый Яхшы әйберләр белән ант итә инде. Ләкин Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр берәү Аллаһтан башка бүтән нәрсә белән ант итсә, ул ширк кылды ди. Чөнки син аларны Аллаһ белән тигезлисең. Аллаһ Тәгалә үзе теләгән әйберләр белән ант итә, ләкин Аллаһ Тәгаләдән башка исем белән безгә ант итәргә ярамый. Бик күп таралган ширекләр. Үзеңә күр, үземә күрсәттем инде ди. Ягъни фәлән кешенең менә шушы җирендә, шушы җирендә менә авыру дип үзенә күрсәтә дә, үземә күрсәттем инде ди. Һәм өстәлгә шыкылдатты. Өстәл агач. Шыкылдатты. Яки күз тимәсен дип әйтәләр, яки үзеңнән зыянны җибәрү максатыннан агачка шыкылдаталар. Агачка шыкылдатты. Моның белми җәмәгать, адәм баласы ширек икәнлеген белми. Нәрсәдән ул? Агач иясе, дух, мәҗүсиләр агач иясенә мөрәҗәгать итеп, чакырып, шыкылдатканнар болай гына килми. Баштан агачка шыкылдатырга, аннары гына килә. Һәм аннары соң инде әйтәләр, анардан ярдәм сорау. Һәм бу кергән җәмәгать. Татар халкында да бар. Рус халкында да бар. Башка халыкларда да бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шуның өчен бер сүз белән килде ул, бер сүз белән. Бөтен дөньяның, бөтен галәм халкын коткарыр өчен бер сүз белән ла илаһа иллаллаһ белән килде. Юк илаһ Аллаһыдан башка. Аллаһыдан башка берәүгә дә гыйбадәт кылмыйм. Шуңа күрә җәмәгать иң беренче әйбер кешенең гамәлләреннән колак кактыра торган, югалттыра торган, тузан формасына китереп юкка чыгара торган әйбер ул ширк. Вәлә ин әшракта ла яхбатанна гамәлүкә. Гамәлең юкка чыкты, белеп тор ди. Бер нәрсәсез барасың Аллаһ Тәгалә каршына. Ширек кылган кешенең, әлбәттә, иманы да юкка чыкты. Иманы юк. Әлбәттә, җәмәгать тәүбәгә килсә, Тәүбәгә килеп төзәлсә, үкенсә, Аллаһ Тәгалә киредән кайтара шушы гамәлләрне. Юкка чыгармый. Аллаһ Тәгалә гадел. Әгәр дә шушы ширектә үлгән булсаң, ширектә үлеп китсәң, бу кеше котылмый. Шушы ширектән соң, җәмәгать. Анда әлбәттә керә көферлек, ышанмау. Мәсәлән, пәйгамбәрне, мәсәлән, сүктең, пәйгамбәрне сүктең, пәйгамбәр. Кайбер кеше пәйгамбәрне сүгә. Пәйгамбәргә каршы сүз әйтергә мөмкин. Аллаһ илчесенә саллаллаһу алейхи ва саллям. Аны рәнҗетә торган сүзләрне әйтергә мөмкин. Теләсә нинди сүз. Бу кеше диннән чыга. Пәйгамбәрне мыскыллау аркасында аның тормышына, тормышына кагыламы, аның хатынына кагыламы, аның әйткән сүзенә кагыламы? Бу кеше диннән чыга шуның аркасында. Чөнки бу мыскыллау, диннән көлү. Пәйгамбәрне мыскыллаган кеше диннән чыга. Бу муртәд. Гамәлең юкка чыкты. Шуннан соң җәмәгать килә, Аллаһ Тәгалә әйтә, рия гамәл ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, сахабәләренә әйткән, мин ди сезнең өчен ди иң каты курыккан әйберем ди кечкенә ширк. Ширкнең кечкенәсе бар. Зурысы бар, кечкенәсе бар. Кечкенә ширек. Нәрсә ул ширкнең кечкенәсе дип сораганнар сахабалар. Ул әйтә, иң каты куркам ди. Иң каты курыкканым ди, шушы кечкенәсе. Аны икесе дә куркыныч, ләкин кечкенәсе бар. Кеше аны ширккә санамаска мөмкин бөтенләй. Нәрсә ул дип сорагач, кечкенә ширк, ә нәрсә ул кечкенә ширк? Рия дигән, рия, показуха. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә хәзер кешеләрне чакыра. Гамәлләрен күрсәтә. Менә бу синең гамәлең. Хәзер карый. Бу гамәлне нәрсә өчен кылдың? Кем өчен кылдың? Кеше күзе кеше күзенә күрсәтү өчен, күрсеннәр өчен, мактасыннар өчен гамәл кылдың. Хәзер Аллаһ Тәгалә әйтә: Кемнәр мактасын өчен кылдың бу гамәлне? Садакамы ул, намазмы ул, хаҗмы ул, Коръән укып утырумы ул, тәсбих әйтүме? Рия ул күңелдә, җәмәгать. Кеше күрмәсен дигән сүз түгел ул. Күрсеннәр. Күңелеңдә ул рия. Синең уең бар, күрсеннәр әле мине, мактасыннар әле дип. Һәм менә син шушы уйларыңны Аллаһ Тәгалә белде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бар, менә шушы кемнәр өчен гамәл кылдың, кемнәр мактасын дип эшләргә тырыштың, шулар янына бар, бирсеннәр әҗер савапларны сиңа алар, дип әйтә. Алар бирсеннәр. Кемнән сорадың, кемнән өметләндең? Кемнәрнең мактавын теләдең? Минем мактауны теләдеңме? Аллаһ, Аллаһ Тәгалә мактавын теләдеңме? Әллә кешеләрнең мактавын теләдеңме? Алар янына бар әле, берәр нәрсә сиңа бирә алырлармы? Менә банкрот җәмәгать. Рия бетте. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману". Эй мөмин мөселманнар, ла тубтилу садакатикум бил манни вал әза. Эй мөмин мөселманнар, юкка чыгара күрмәгез садакаларыгызны ди, садакаларыгызны. Юкка чыгара күрмәгез ди. Бил мәнни миннәт белән, миннәт. Миннәт нәрсә ул? Мактану. Биргән, аннары тагын әле сөйләп йөрисең. Мин бирдем. Мин шулай ярдәм иттем. Тагын бер кат әйтәм, кешеләр күрсә дә, күрмәсә дә, миннәт булырга мөмкин, әгәр мактансаң. Вәл әзә, аннары тагын рәнҗетеп ди. Кешеләрне рәнҗетәсең тагын. Тагын шушы кемгә ярдәм иткән, менә шушы кешегә әйтәсең, мин сиңа ярдәм иттем. Мин сиңа ярдәм итмәсәм фәлән иде, төгән иде. Мин сине шушы вакытта ярдәм кулы сузмаган булсам беткән идең. Сөйләп бир. Әзә, бу рәнҗетү. Бетте. Гамәлләрең юкка чыкты. Батыл юк. Кәлләзи юнфику маләһу риа'ан нас ва ла юъмину биллаһи вал яумил ахир. Ахирәт көненә дә, Аллаһка да ышанмаган кешеләрнең Рия белән биргән кебек ди. Рия белән кеше күзенә күрсәтү сәбәпле биргән кебек ди, юкка чыгармагыз ди гамәлләрегезне, садакаларыгызны. Һәм бу бөтен җәмәгать бөтен әйберләргә карый. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп гамәл кылырга. Аллаһ кына риза булсын бездән. Чөнки безне, безгә җәннәтне, әҗер һәм савапларны бирүче Аллаһ үзе генә. Субханаху ва Тәгалә. Шуның өчен җәмәгать, Аллаһ Тәгалә гамәлләребезне кабул кылсын дисәк, һәм кыямәт көнендә югалмавын теләсәк, нәрсә кирәк? Ихласлык. Ихласлык һәм тагын бер кат ихласлык. Бүтән нәрсә коткармый. Ихласлык, ягъни Аллаһның ризалыгы өчен генә гамәл кылу дигән сүз. Ихласлык. Эчкерсезлек белән. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да гамәлләребезне кылып, гамәлләребез кыямәт көнендә югалмаган хәлдә, һәр барчаларыбызга да югалмаган күреп, шатланып, мизаннарыбызда авыр булып, Шушы гамәлләребезнең авырлыгы белән, изге гамәлләребезнең авырлыгы белән җәннәтләрдә, Фирдәү җәннәтләрендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә күрешүләрне һәр барчаларыбызга да насыйп итсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху һувал гафурур рахим. Әс-сами'уд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن Muhammeden abduhu ve rasuluh. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән хадисләр гамәлләрне юкка чыгара торган әйберләр хакында сөйләгән хадисләр әлбәттә күп. Гамәлләрне юкка чыгара торган әйберләр әлбәттә күп. Һәм менә шуларның әлбәттә тагын берсе икенде намазы хакында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мән тарака Салатәл асри фәкад хабита амәлү. Әгәр бер кеше икенде намазын калдырса, ди, онытып түгел, онытып түгел, ялкауланып, укырга теләмичә, икенде намазын калдырды икән, аның хабита гамәлләре юкка чыкты, ди. Бер намазны, җәмәгать, ул урта намаз дип атала. Салатул вуста, икенде намазы. Аллаһ Тәгаләне урта намаз дигән. Шушы икенде намазына кагылышлы һәм әлбәттә калган намазлар да шушы ук хөкемдә. Ләкин икенде намазына аерым Аллаһ Тәгалә игътибар биргән. Икенде намазын әгәр берәү калдырды икән ди, хабита амәлу. Бөтен изге гамәлләр бит намазныкы гына түгел, башкаларныкы да бар. Гамәлләре юкка чыкты ди. Чиләгеңдә бер тишек ясалды һәм шушы тишектән агып бетте гамәлләрең. Сыйфатсыз дигән сүз. Шуңа күрә җәмәгать намазларга кеше бик нык игътибар бирергә тиеш. Намаз диннең терәге. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләргә Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп итсә иде. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.